Mindan siңа сәлам тапшыруы қабат сезнең белән элемтәдә, студияда мин Галия Гимаддинова. Бүгенге тапшыруны Пенза өлкәсе Яңа Әләзән авылына юлланган Кытлау хаты ачып җибәрер. Саратов өлкәсе Пугачев шәһәрендә туып үскән. Бүгенге көндә Яңа Әләзән авылында гомер кичерүче Шабаев Наил Шихабович үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршы ала. Шул уңайдан аны ихластан тормыш иптәше Рауфа Равильевна, кайнанасы Рауза Ирфановна, кызы Диляра, кияве Илгиз, оныклары Милана, Данир һәм Данис, кудалары Василия Алимжановна һәм Расим Рашитович котлыйлар. Кадерлебез, 55 ел элек март айының ошбу көнендә әти-әниеңне шатландырып, галәмгә беренче авазыңны салыпсың. Карында ятканда ук кеше тәкъдире языла диләр. Сиңа килгәндә Аллаһ Тәгалә юмартлыгын дәлилләп, Аллаһка шөкер, бик матур язмыш язган. Син сөеклебез, булдыклы ир, хөрмәт иткән ата, яраткан бабакай, сөекле кияү һәм үз булган кода да була алдың. Менә инде кабатланмас юбилеем җитте. Армый-талмый эшләп, көч, тир түгеп, син үз тормышыңны булдырдың. Шуңа күрә бу 2-5 билгесенә син шиксез лаеклы газизыбыз. Матур туган көнеңдә шын йөрәктән чыккан рәхмәт сүзләребезне барыбыздан да кабул ит. Гомерең синең иң матур җырлар сыман моңлы булып, язгы ташкыннардай шаулап һәм гөрләп торсын. Язлар җитте дип җиргә күңелләрем шатлана. Елда алар белән әткәй туган көн каршы ала. Кадерлебез, сине бүген кышып үбәсе килә. 55ләр гомерләрдә бары бит тик бер килә. Шуңа күрә барыбыздан кабул ит теләкләрне. Без дә сиңа бу шатыйк күңел һәм йөрәкләрне. Саулык телибез кырышын, бәхет кошы үз итсен. Булса әгәр борчуларың, алар еракка китсен. Барысы өчен мең рәхмәт, матур үтә гомерең. Якыннарың синең белә, алтыннан күп кадерең. Хөрмәтле Наил Шихабович, хатыныгыз, кайнанагыз, бала аныкларыгыз һәм кода-кодагыйларыгыз юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр яңгыратабыз. Barşa bizden
Olga tabatlıyız dostlar. Şiraptagı salamimiz Qabat Nikolaevka rayonu Ahmetli avlına ışa. Bugün Belekey Quyosh Hasanova Darina Ruslanovna matur 8 yaşlık tuğan günün karşılayıp. Onu İhlas'tan apaları, İstikulatki bistesinden Zilinkova Elfiya Rüstemovna hem Moskva şehrinden Sultanova Gülya Raşitovna gayleleri bilen kutlular. İskitkiş balabız, Darinishkabız. Sina bugün 8 yaş. Biz seni şın көңелдән кутлыйбыз һәм тормышыңда һәр вакыт кояш балкуын. Көн сайын шатлык килеп торуын һәм мәктәп тормышы төрле күңеллекләр китерүен телибез. Шәхси мәнфәгатьләрендә һәр вакыт уңыш һәм югары казанышлар көтсен сине. Әнкәеңнең күз нуры булып, барыбызны да шатландырып яшә. 8 яшьлек туган көнең, шатлыкка тулган көнең, аваз салып бу дөньяга мин килдем дигән көнең. Барысы да әйбәт булсын, гел елмаеп син яшә. Бары яхшы дуслар гына булсын синең янәшә. Даринаның йөзе күркәм, матур һәрбер адымы, әллә инде язлар сиңа үзе илһам салдымы? Сау бул дустым, бәхетле бул, карап, сөенеп яши. Даринабыз безнеке дип горурланып эндәши. Кадерле Дариночка, апаларыгыз Гөлия Рашитовна һәм Әлфия Рөстәмовна гаиләләре белән сезгә бүләккә җыр юллыйлар. Туган көнең котлы булсын. Kızıl örük tügeligeniday, qara şaşing uriligeniday, sening nurli bitlaringdan kunning yuzi ko'ringeniday. Qizil örük, suyib qoldim men seni ko'rib. Qizil örük, ol sen meni qo'shib o'bib. Qizil örük, suyib qoldim men seni ko'rib. Qizil örük, ol sen meni qo'shib o'bib. Qizil örük, qizarganiday, ko'ngling keng, yezing baliday. Qizil örük, yeri kelib, oq buzotin o'shirganiday. Qizil örük, suyib qoldim men seni ko'rib. Qizil örük, ol sen meni qo'shib o'bib. Qizil örük, suyib qoldim men seni ko'rib. Qizil örük, ol sen meni qo'shib o'bib. Qizil örük tugilganday, qora shashing urilganday, sening nurli bitlaringdan kunning yuzi ko'ringanday. Qizil örük, suyib qoldim men seni ko'rib. Qizil örük, ol sen meni qo'shib o'bib. Qizil
Алдагы кытлау хатыбызны һәм кайнар сәламебезне без Сызран шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Кулатка бистәсендә туып үскән. Хәзерге вакытта Сызран шәһәрендә гомер кичерүче Денисова Римма Ринатовна каршы ала. Шул сәбәпле безнең почтага әнисе Гөлҗиһан Рязаповна, тормыш иптәше Фәнис Камилович, Мәскәү шәһәреннән апасы Галия Рязаповна Рафикова матур кытлау хаты язганнар. Яраткан балабыз, сөекле сеңелем, яшьлек, матурлык, сөйкемлелек, булар барысы да синең ияршеннәрең. Туган көнең белән тәбрик итәбез һәм әкияти мәхәббәт утравында тормыш иптәшең белән балаларың Денис һәм Диананың тәрбияләп яшәвеңне телибез. Анда һәр көн җәннәт ләззәте, җиләк-җимеш кайфы, күңелле гаҗәпләнү һәм шын мөгъҗизалар сине көтсен. Синең бүгенге туган көнең үзеңне ничек шәп итеп тою өчен тагын бер сәбәп. Безгә исә горурланыр өчен бер мизгел. Сиңа һәр вакыт шундый сөйкемле булып калуыңны телибез. Син бит барыбызны да матурлыкка рухландыра аласың, яраткан кызыбыз. Иң әйбәт кызым һәм сеңелем. Гомерең синең җанымнан кадерле. Кочып алыр идек сине хәзер, син бит безнең өчен йомшак бәгырьле. Шатлык сөенечләр кашламасын, кайгы борчы капка какмасын. Күпме генә эзләп йөрсә дә, бәхетсезлек җиле тапмасын. Туган көннәреңнән бирле балам, мин армыйча сорыйм Худайдан. Бирсен иде сиңа сәламәтлек, сакласын ла сине явыздан. Гомеремнең олы бүләге син, бәхетебезгә тудың күрәсен. Синсез бу дөньяда яшәүләре матур булмас иде, беләсен. Кадерле Римма Ринатовна, әниегез Гөлҗиһан Рязаповна, тормыш иптәше Фәнис Камилович һәм апагыз Галия Рязаповна сезгә дип бүләккә җыр юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Sин ayım, sin benim yürek mayım. Yaşar için ilham alamin, sinden canıkkayım. Sin kıyacım, sin ayım, sin benim yürek mayım. Yaşar için ilham alamin, sinden canıkkayım. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet marım. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet varım. Hey! Sin şeylerim, sin közüm, sin süykümlü hem tözüm. Senin için tanlar bulup attarırım min özüm. Sin şeylerim, sin közüm, sin süykümlü hem tözüm. Senin için tanlar bulup attarırım min özüm. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet varım. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet varım. Hey! Sin kışlarım, sin yazım, sin benim mağlı sazım. Senin için süyüme kabet nazım. Sin kışlarım, sin yazım, sin benim mağlı sazım. Senin için süyüme kabet nazım. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet varım. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet varım. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet varım. Sin yangırım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, süyüme kabet varım. Sin bulmazsan bilmezsiydim, sin bulmazsan bilmezsiydim. Sin bulmazsan bilmezsiydim, bilmezsiydim, süyüme kabet varım.
Чираттагы кутлау хаты кабат Римма Ринатовна Денисовага юллана. Бу юлы энесе Руслан Ринатович, тормыш иптәше Мадина Рустамовна, балалары Дамир һәм Тимур аны ихластан котларга булдылар. Апам, гомер буе шушы көн алдыннан мин синең өчен матур котлау сүзләре эзләп башымны ватам. Тик бу юлы мин башка юл белән барырга булдым һәм күп сүзле котлау традициясын сындырырга карар иттем. Бүген мин сиңа шатлык кына телим. Мәхәббәт, дуслык, эштә, вак-төякләрдә дә бар чакта да уңышлар булсын. Һәр көнне шат бул, һәр вакыйгага дөньяга елмай, ә дөнья сиңа җавап итеп елмайсын. Минем өчен гаиләдән дә мөһимрәк, якыннардан да кадерлерәк нәрсә юк дип әйтәсем килә. Шуңа күрә мин, апам, синең өчен бар нәрсәгә дә барырга әзер. Мин үсә төшкәч үк кем турында кайгыртып, кемне саклап яшәргә тиеш икәнлегемне аңладым. Бүген син тагын бер елга өлкәнрәк. Балаларым тик сине бәхетле итсеннәр, бәйрәм белән. Апам минем кадерле, син шатлыкта мәңге яшә. Сәламәтлегең тулы булсын, мәхәббәтең булсын янәшә. Өең тулсын җылылыкка, ирең канәгать булсын. Яраткан балаларың өчен күңелең шатлыкка тулсын. Кадерле Римма Ринатовна, тагын бер тапкыр мәхәббәт һәм елмаю йөзегездән китмәвен. Энегез Русланга гаиләсе белән без дә кушылып телибез. Туган көн бәйрәмегез моңсулыкны алып ташласын, алдагы җырмаңа ярдәм итсен. Бибе җырлыйбыз, бик һич тә туймыйбыз. Бибе җырлыйбыз, бер тик тормыйбыз. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Сүнмәс яшьлекнең дәрте йөрәктә, юлда юлдаш безгә иң матур җырлар. Бибе җырлыйбыз, бик һич тә туймыйбыз. Бибе җырлыйбыз, бер тик тормыйбыз. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Җыр белән ачылсын моңсу күңелләр. Безнең кәефне бер күтәреп, дәртле биюләргә чакыра көйләр. Бибе җырлыйбыз, бик һич тә туймыйбыз. Бибе җырлыйбыз, яшьлек чагыбыз. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Туймыйбыз, бибе җырлыйбыз, бер тик тормыйбыз. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр. Җырлап биеп торсын күңелләр, кемдә шулай үтсен гомерләр.
Котлыйбыз дуслар. Дөньяның төрле почмакларыннан, хәтта менә Таиланд һәм Черкескидан да безнең почтага олы соралу һәм җылы котлау сүзләре белән тулган хат килде. Үзебез бик еракларда хәзер ял итсәк тә, туган җиребездә якын дустыбыз гомер бәйрәмен каршылый. Шунлыктан, зинхар, бездән котлауларны якын кешебез Талипова Расимә Яхиевнага җиткерегез инде дип язалар Иксановлар гаиләсе, Гөлҗәгърә Шикюровна һәм Шамил Мужипович, Сибирджанова Ирина Анатольевна һәм Каримова Рәшидә Идрисовна гаиләләре белән. Яраткан, кадерле дустыбыз, туган көнеңдә сине назлы фәрештә белән чагыштырасыбыз килә. Без синең ярдәмчеллегеңне, яхшылыгыңны кадерлибез. Сиңа бу икеләтә әйләнеп кайтуын телибез. Сәламәтлегең белән картлык көннәреңә кадәр җит. Көлү өчен сәбәп күп булсын. Әянәшәдә бу шатлыкларыңны бүлешә алырдай дусларың булсын иде. Иртәдән кичкә кадәр кәефең үзгәрмәсен. Шат күңелле булып кал. Рәхмәт сиңа һәр чак аңлавың өчен. Хыялларың чынга ашсын. Балалыкларың шатландырып яшәсеннәр. Күңеле алтын кешенең бәйрәме дә күңелле. Көндә үткәрәсе килеп тора туган көнеңне. Туган көндә үзеңне дә мактысы килеп тора. Мактап тормыйм, шәплегеңне барсы да белеп тора. Бәхет көне алып килсен туасы иртәләрен. Татып яшә дуслар иңен, якыннар иркәләвен. Шатлыкларың артып торсын, калкып торсын кесәң дә. Бу заманда ул да кирәк, нәрсә генә дисәң дә. Шул теләкләрне Худайга җиткереп куйыйк инде. Бакалларга салынганын киптереп куйыйк инде. Кадерле Расимә Яхиевна, дусларыбыз сезне нык хөрмәтлиләр һәм моны дәлилләп, дуслар турында бүләккә җырда юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Эшәрсем икән, сез дусларым шуны аңладым. Сезнең белән көнем төнем нурлы, өмет белән ата таңнарым. Сез дусларым белән тормыш матур, сез дусларым белән эй рәхәт. Шатлымда бер шул хәсрәтне дә бүлешәсез, шуңа мең рәхмәт. Сез дусларым белән тормыш матур, сез дусларым белән эй рәхәт. Шатлымда бер шул хәсрәтне дә бүлешәсез, шуңа мең рәхмәт. Башым куеп болыт мендәрләргә насланасым килә. Кай вакыт йөзләремдә кояш балкып тордай, сүзләр әйтә дуслар һәр вакыт. Сез дусларым белән тормыш матур, сез дусларым белән эй рәхәт. Шатлымда бер шул хәсрәтне дә бүлешәсез, шуңа мең рәхмәт. Сез дусларым белән тормыш матур, сез дусларым белән эй рәхәт. Юлым тау елгасы минем, офуклардан җырлап улага. Мин бәхетле, дуслар сезнең белән йөрәкләргә йөрәк юлы таба. Сез дусларым белән тормыш матур, сез дусларым белән эй рәхәт. Шатлымда бер шул хәсрәтне дә бүлешәсез, шуңа мең рәхмәт. Дусларым белән тормыш матур, сез дусларым белән эй рәхәт.
Şadlığımda bir şu Hasretni de bölüşesiz şuna min rahmet. Siz dostlarım bilen turmuş matur, siz dostlarım bilen ey rahat. Şadlığımda bir şu hasretni de bölüşesiz şuna min rahmet. Şadlığımda bir şu hasretni de bölüşesiz şuna min rahmet. Bölüşesiz şuna min rahmet. Şunun bilen topşuruğumuz tamam dostlar. Min sağollaşıp, barıgızga da isenlik tilep kalam. Kilesi uçraşlara kadar. Paka paka.